Район башлыгы Альберт Ходжи мөселманнарны һәм район кунакларын сәламләп фестивальнең халкыбызга хас гореф-гадәтләрен торгызу һәм саклауга этәргеч булуын билгеләп үтте һәм якынлашып килүче яңа ел белән котлады. 2026 елга бер генә теләк. Сугышлар бетсен, победа будет за нами. Шулай бит инде, егетләребез исән-сау туган якларына әйләнеп кайтсыннар. Якынайып килүче яңа еллар белән барыгызга да иң изге теләкләр. Рәхмәт. Мөселмәндә 4нче тапкыр оештырылучы Җиз кыңгырау моңнары фестивале быел да бик күп тамашачыны үзенә җыйды. Жигули атлар парадын кем генә сокланмый күзәтте икән. Җойдаклар, тройкага җигелгән атлар, кашевой чананы ярләгән йортлакларны күрергә дип, ерак шәһәрләрдән үк кайтканнар иде. Бу бәйрәмне бик көтеп алабыз. Зур әзерлек белән бүген бәйрәм программасында инде безнең легилектән, ата-бабаларыбыздан килгән традицияләрне саклау максатына уздырабыз. Һәм инде шушы яшьләребезгә яшь булган моны җиткерү. Монда килеп, кәефләребезне күтәреп, гаиләләр белән матур итеп ял итәргә булсын. Һәм шушы фестивальдә актив катнашырга чакырып калам. Без Баланавыл җирлегеннән бүген матур бәйрәм Җиз кыңгырау моңнары бәйрәменә килдек. Бөтен халык күңел ача, шатлана. Бөтен җирдә бәйрәм рухы. Без инде hürmetli qonaqlarni qaynar şey белән, куймак белән сыйларга килдек. Бәйрәм белән сезне. Чараның икенче өлешендә тамашачыларга Жигули атлар парады тәкъдим ителде. Мәйданда күрсәтелгән конкур һәм джигитовка күренешләре дә тамашачылар күңеленә хуш килде. Ярминкә фестиваленең төп атрибуты атлар булды. Шушындый матур бәйрәмнәр күп булсын, халык бик шатланып йөреп тора. Барыбызның да якынлашып килүче бәйрәмнәр белән бәхет, шатлык, сөенечләр, аяз күк йөзләре, тыныч илләр телим. Ярминкәләр шундый матур, халык күп килгән. Нәрсә уласлары килә шул бар. Әлемнә авылда культура йортлары алып килгән. Яңа гына пешә башлаган койнар кыймаклар белән сыйланалар. Әле урап чыкты монда козлар да бар, колбасалар да бар. Киемнәр дә бар. Бөтен кеше шат, буран түгел, шундый матур көн. Авыл җирлекләре кунакларны сыйлы табыннар белән каршы алды. Кайнар кыймак, төрле шәйтән томнары белән сыгылып торган өстәлләрдә җылы бу чыгарып самавар кайнады. Бу фестивальгә барыбызда бик яхшы итеп әзерләндек. Менә Мөселманның предприятие учреждениеләре килеп, чәйштәләр әзерләгән, авыл җирлекләре һәрвакыттагыча кыймаклар әзерләп, Жигули атлар, тройкалар әзерләп, бу мероприятиегә бик каты итеп әзерләндек. Бәйрәмне инде без бик яратабыз, елда көтеп алабыз, әзерләнәбез. Быел алай булса инде егет озату йоласын күрсәтәбез. Бик әзерләнәбез, яшьләребез катнаша, шуның белән сөендерә инде җирлегебезнең яшьләре булуы белән. Күңелле бәйрәмгә килдем, Аллага шөкер. Атлар күрергә бигрәк тә үзебезнең татар атларын күрергә. Бер елда калганыбыз юк, Аллага шөкер. Быел ишә катнашам әле шушы бәйрәмдә. Башка елда катнашмый идем. Быел катнашам. Атлар катнашында бәйрәмнең күңелгә якын булуы бәхәссез. Аты барның дәрте бар дип юкка гына әйтмәгәннәр. Утта әзерләнгән ботка, кыймак һәм кайнар үлән чәйләре, үзешчәннәребезнең концерт номерлары, җыр биюләр, уеннар, бәйге ярышлар мөселманнәргә көч һәм дәрт өстәде. Көне җилле булса да берәү дә ару туңуга зарланмады. Балалар сәнгать мәктәбе укучылары һәм укытучылары көче белән әзерләнгән мастер-класслар һәркемгә кызыклы булды. Күпләр каска урые белән ак кәгазь битенә үз исемен дә язып карады. Мендәр тутыру, каз канаты ясау осталыгында да сәләтлеләр ачыкланды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөселман телевидениесе.